Тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруын тамашачылары. Вәгъдә иткәнчә, дуслар, сезгә Туган тел телеканалының туган көненә багышланган концерттан икенче бүлек репортажны тәкъдим итәм. Шау-гөр килеп, янәдән безнең артистларыбыз үзләренең чыгышларын башлап җибәрделәр. Залда шундый кайнар, җылы, рәхәт энергетика. Һәм минем репортажым да нәкъ шундый булачак. Шуның өчен бездән аерылмагыз. Дуслар, без сезгә татарның, башкорт эстрадасының танылган җырчыларының хит булган җырларын алып килдек. Попурри яңгырый, әйдәгез бергәләшеп. Сая елгалар ага, сая елгалар ага. Ура! Браво! Ямьле төркеме! Казан кунаклары, Альбина Зуханова, Алина Давыдова. Сөрәннәр кызлар, Алина Давыдова, Альбина Казаханова, Ямьле төркеме. Ярый әле аларның да сольниклары булмас. Безнең Җырлап та күрсәтәсез, молодцы. Түземсезлек белән Телеэкраннар каршысында ямьлерәк булып киткәндер, дусларым. Ни өчен дип сорыйсызмы? Чөнки сезнең каршыгызда ямьле төркеме кызлары. Хәерле матур кичләр сезгә, дус. Хәерле матур кичләр. Хәерле кич. Әйтергә кирәк, алар төркемдә өч кыз, әмма дә ләкин бүген сәбәпләр аркасында, билгеле бер сәбәпләр аркасында алар бүген икесе генә. Тамашаның икенче бүлегенең башында чыгыш ясау ничегрәк гомумән? Менә бит ул тәнәфестән соң кешене җыярга да кирәк. Булдыра алдыгызмы сез моны? Миңа калса, без булдырдык, чөнки шул хәтле безне җылы каршы алдылар, шул хәтле көчле итеп алкышладылар, хәтта сәхнәгә дә чыгып биеделәр. Шуңа күрә без булдырдык дип уйлыйм. Кызлар, сездән безнең Туган тел телеканалына ямьле теләкләр. Көннәрегез ямьле үтсен, эшләрегез уң булсын, гомумән тормышыгыз матур булсын. Мин дә шулай кушылам. Туган көнен белән Туган тел! Очрашмаска сүзләр куеп, әллә ялгыштык микән? Очрашмаска сүзләр куеп, әллә ялгыштык микән? Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда, әлбәттә, безнең Туган тел телеканалының генераль директоры Вахитов Азат Галинур улы. Бүген Туган тел телеканалына 13 яшь. Һәм сез дә инде үзегезнең чыгышларыгыз белән һәрбер безнең тамашабызны бизәп торасыз. Гомумән, үзегезнең шәхсән иҗатка омтылыш. Кайчан сез беренче тапкыр җырлап карарга булдыгыз? Менә шушы теләкләр кайчан уянды сезнең? Балачактан, балачактан җырлап йөрим. Мин утыргычка куеп әти җырлатадыр бәләкәйдән. Туган тел телеканалына тагы да нинди теләктә җиткерәсегез килә? Безгә менә 13 яшь, сәламәтлек, тазалык, уңышлар, кәефләр. Бергә булык, туган телне карап торыйк. Кайта сиңа балакаем, хәлләр ничек авылкаем. Зинира һәм Ризат Рамазановлар җырлый тора, без бии торабыз. Туган якларыбыз, туган авылыбызны искә алды. Монда һәрбер тамашачы һәм бу җырга карагыз, күпме алкышлар. О! Кыздырдылар залны. Һәрбер җыры шулай дәртләндерә. Ничек шулай башкарып була ул? Монда җырның бер әсәре бармы? Монда Хатын сезнең Башкортстанныкы бит. Хатын Башкортстанныкы, Караиделнеке, Хәлил авыл кызы. Анда Байкы дигән салкын елга ага. Җәй көне шунда бер коенсаң, вообще дәртләнәсең. Сразу энергия аласың, әйме? Дөрестән дә инде Башкортстанда тамашачылар шундый, беләсезме? Һәр вакытны бөтен җырны күтәреп алып, алкышларга, дәррәүләргә безне күмеп, бик зур рәхмәт хөрмәтле тамашачыларыбызга. Сез булмасагыз, без булмас идек. Рәхмәт сезгә. Ә менә дуэт җырлары башкарганда сез менә җырның сюжетына, мәгънәсенә кереп китеп башкарасызмы? Әлбәттә. Әлбәттә, без инде мин сиңа әйтәм, җырлаганда соңгы тапкыр җырлаган кебек җырладым. Чөнки сәхнәдә менә кара носкиның төрлесе була бит, кайсы вакытта теге җуылгачында ул бутала бит. Берсе бер марка, берсе бер марка. Тамашачы шуны дагын күрә, карап утыра. Син рингеттар шикелле, шуңа күрә соңгы тапкыр җырлаган кебек миңа әйтәләр, син тирлисең ди, нишләп тирлисең ди. Әлбәттә, каушау дагын бар. Шушы каушауга җаныңны, тәнеңне биреп эшләү, шушы тирне чыгара. Һәм мин Зинирага әйттем, әйтәм, менә иртәгә концерт юк дип белә. Соңгы тапкыр җырлаган кебек җырла, бирелеп, үзең аша үткәреп җырла дигән сүзем бар. Кайта Тормышта менә хәзер бит инде сез танылган популяр артистларыбыз рәтендә, әйме? Урамда танысалар, фотога төшергә дип сезне үтенсәләр, гомумән үзегезне шул вакытта ничек тоясыз менә? Әле безгә интернет челтәрләрендә дә язалар, менә без сезне шунда күрдек, базарда күрдек, кибеттә сезнең белән фотога төшәсе иде. И, митәм киләсе иде, төшәсе иде. Шуңа күрә безне берәр кайда күрсәгез, килегез, кочаклагыз, бергәләшеп күрешербез. Әй, миңа тагын әйтәләр, син ди элек Илсөя Бәдретдинова төркемендә эшләгәндә ди шундый симез идең ди. Хәзер ди ябыккансың ди. Апам әйтәм, элек бит телевизорлар да шундый таза иде. Хәзер телевизорда мондый теге тонкий бит. Шуңа күрә мин дә шундый дим инде. Кеше фотога төшә икән, теге беркем дә кире алай бормыйбыз. Чөнки аларга бит инде ул теге кызык дип әйтик инде, ничектер телевизорда күргән кеше, ой, тотып карыйм әле диләр инде. Сезме соң бу дип инде тотып карыйлар. Кайсы бер әрсезлекләр үбеп карыйлар. Шуңа күрә без инде теге борыныңны шимә чиләгеләрләр дигән татар халкында шундый мәкаль бар. Бөтен кешегә дә тигез күреп, шулай эшләргә тырышабыз инде. Аккан суларга карап, никадәр авыр булса да, агым су юлын таба. Өметләрен өзелгәндә, аккан суларга карап, никадәр авыр булса да, агым су юлын таба. Ришат Тухватуллин сезнең каршыгызда. Һәм инде беләсезме, игътибар итәсем килә, Ришат, бу нәрсә бу? Микрофон савыты. Савыты да бит аның зиннәтле, карагыз әле, дуслар. Ой, ничек. Бу теге ак микрофонмы? Әйе. Тылсымлы теге, синең тавышыңны тагы да сыйфатлырак итеп чыгара торгандай. Ну, төрле хәлләре була, но шулай да мин бу микрофон белән хәзер 10 ел була. Бик зәвыклы, матур итеп киенгәнсең. Яңа стилист белән эшли башладыңмы әллә? Әйе, стилистыбыз да яңа, бөтен әйбер дә үзгәрде, яңарды. Күптәннән инде яңалыклар керткән юк иде. Быелны инде, быелгы программа ул шәхсән яңа, бөтен әйбердән тора. Ул техник яклап та, ул сценарий яклап та, ул костюм, стилистлар буенча да. Ришат, менә сиңа ялгызлык, тынычлык һәм иреклек дисәләр, син шуның кайсын сайлар идең? Тынычлык. Мин, гомумән шундый кеше, мин урман яратам, тынычлык яратам, авыл кешесе, авыл яратам. Ниндидер теге үзебезчә ял итүне күбрәк якын итәм. Һәм инде Ришат, инде беләм инде, туеп та беткәнсеңдер, арып та беткәнсеңдер инде, әйеме? Но ул сорауны без син өйләнгәнче бирергә тиешбез инде. Быел инде 2022 елда Ришатның туе буламы? Син безне репортажга чакырасыңмы? Алла бирсә, Алла бирсә, репортажга сезне туй булу белән дә чакырам. Бу сораудан туймадым. Рәхмәт сезгә, гомумән, һәр вакытта да интервью алганыгызга, безне санга сугып, шулай тамашачылар белән аралашырга мөмкинчелек биргәнегезгә рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Менә йолдызлык чире диләр, әйме? Син үзең безнең татар башкорт эстрадасында андый артистларны әйтә аласыңмы? Кемнәрдәдер бар ул дип. Йолдыз чире. Һәм ул чир белән чирләп китү сине дә кагылмадымы? Мин үземнән генә әйтәм, башка коллегаларым өчен әйтеп тормыйм. Әлбәттә, һәрбер артист ниндидер уңышка ирешсә, ул йолдыз чире аша үтәргә тиештер дип уйлыйм. Миндә дә ул әлбәттә кагыла башлаган иде, әмма ләкин дөрес җирдә үземне үз кулыма алып, аңлап, үземне инде ниндидер чиклекләр куеп, аңардан чыкмаска тырышам мин. Әлбәттә, ул тәрбиядән дә күп нәрсә тора. Шуңа күрә мин әти-әниемә чиксез рәхмәтлемен, чөнки холык дигән әйбер бар. Ул тәрбия һәм дисциплина, менә алар барысы бергә булырга тиеш. Ә бүген туган телгә Ришат Тухватуллин нинди теләкләр теләр иде икән? Менә шушы тенденцияне югалтмыйча, моның өчен ничек үсештә булгансыз? Сезнең Туган тел каналының бу иң начар көне булсын. Һәм киләчәктә сез зур үрләргә ирешкәч, шушы көндә минем сүзләрне искә төшереп, көлеп, яхшы кәеф белән искә төшерерлек булсын. Хөрмәтле тамашачылар, мин сезгә сәхнә артын күрсәттем инде, әйме? Ә менә монда безнең коридор кебек җиребездә, Яшьләр сараенда кемнәр бала белән мәш килә дисәм, ул безнең яшь Гөлназ Асаева, Вилли икән һәм инде аларның Субханалла, күзләр тимәсен. Кызлары, исеме ничек булды әле, Гөлназ? Динә. Динә, үсеп беткән инде Динә, Динә. Динәгә хәзер ничә ай? 6 ай. Ярты яшь, ярты елда тулып беткән, субханалла син. И! Менә Динә ничек инде, ул да шул җыр моңга гашыйк һәм моңлы кеше булып үсер. Моңнар арасында үскәчтен, шулай бит, концертларга үзегез белән гөл йөртәсез, шулай, Гөлназ ай? Без әйе, чөнки теге, ну, булышчыны алабыз инде үзебез белән. Болай йөртергә туры килә, калдырырга ничектер куркындыра читен. Сүрелмәсен учак, суынмасын кочак, олыгаеп барган мәлдә дә. Резеда Шәрәфиева үзенең урынына килеп басты. Без сезне монда көттек чыгышларыгыздан соң. Шушы матур бизәген нәрсә дип атала, бу нәрсәдә тора? Сез моны кем ничә сумга сатып алдыгыз? Үзегез эшләдегезме? Үзем ясадым мин моны. Мин баш киемнәрен үзем ясыйм. Шуңа күрә, ну, инде нәрсәдер уйлап табарга кирәк ич инде. Мин яратам баш киемнәре булган костюмнарны. Шуңа күрә бу акка ул бара инде. Кайчагында ул теге әзрәк кыйгаеп та китә. Шуңа шиңмәдемме дим бит, бүген нык тора инде. Димәк, бу җиһаз дип әйтеп булмый, бу бизәлек, бизәлешнең исеме кикрик. Кикрик инде, әйе. Әтәч кикриге. Зыяны юк бу сүзнең. Әйе. Ярый, без сезне әлегә озатабыз һәм инде киләсе безнең тамашаларда көтеп калабыз яңа матур кикрикләрегез белән, үзегез теккән күлмәкләрегез белән, яңа матур образларыгыз белән. Рәхмәт, рәхмәт сезгә. Исән сау булыгыз. Мәктәп бакчасының шатлыклары, тәүге сөюләргә шаһитлар. Кайда калды, ник югалды икән шул кадәрле рәхәт минутлар? О, Исияның үзе кебек сымс. Сәмс. Сәмс. Ничектер шулай кызык кына кайбер чакта тулысынча ул сүзне әйтмичә өйрәнгәнбез без, әйме теге сысыларга гына инде. Тагы да Тагы да бер артистыбызны әй каршы алдык, шулай янып пешеп Туган тел телеканалының туган көн тамашасында үзләренең юбилейларында чыгыш ясыйлармыни? Ай! Эй, тамашачы инде мала, эй, тамашачы инде. Вообще, самый бешеный энергетикалы тамашачы Уфа. Сиңа бит әле молодцы дип тә бөтен зал кычкырды. Исия, син моны көтмәгән идеңме? Көткән идең, өйрәнеп беттеңме инде? Юк, юк, гел генә кычкырмыйлар. Менә если только попрет бик иттереп. Ә синең һәрбер чыгышың вакытында прет бугай, Илсөя, әйеме? Аллага шөкер инде, Роза. Нормально, Аллага шөкер. Играю на гармошке у прохожих на виду. К сожалению, день рождения только раз в году. С днем рождения, Безнең просто бүген группабызның директорының Гүзәл Аликовнаның туган көне. Менә шулай туган телнең дә туган көне, и безнең директорыбызның да туган көне. Туган телгә яратып нинди теләкләр җиткерәсең килә? Туган телнең беренче ачылган көннән бирле бергә-бергә эшлибез иҗатта. Бернинди теге каршылыклар килгәне булмады. Гел уртак тел табып, менә күзгә күз карап, ниндидер теге утырып сөйләшеп, бик матур. Алдагы елларда да шулай эшләргә насыйп булсын. Яңа крутой проектлар булсыннар. Сер итеп тапшыруы прямо 100 еллар буена самый топовый тапшыруларның берсе булып калсын. Мин бик яратам бу тапшыруны. Сине еще яратам мин. Рәхмәт инде, чукынчык сине яратам шул. Туган телгә зур уңышлар. Шәп, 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 шәп. Туган телне яратабыз. Бик яхшы матур концерт. Вообще дәртле алып баралар. Охшаныдык. Туган телне бик яратып карыйбыз һәрвакыт. Менә туган көне белән котларга килдек, шатланып. Озын гомерле булсын. Тагын да безне шатландырып торсын. Туган тел это лучшая программа. Честно говоря, я с 15-го года на всех вечеринках новогодних всегда участвую. Во! Туган тел лучшее. Миңа вообще татар эстрадасы, татар башкорт эстрадасы һәрвакыт охшый. И барлык концертларны да телевизордан да карыйм, и концертларга да йөрим. Рузиләнең уңышлы көненең рецепты ничегрәк икән? Уңышлы көне рецепты? Җан тынычлыгы булсын, иң мөһиме. Ә бармы ниндидер шундый эшләр, ритуаллар иртән башкарырга кирәк, көнегез матур, шундый уңышлы үтсен өчен? Нәрсә эшлисез? Яхшы кәеф белән торам да, 2 стакан су бизәнәм, обязательно бизәнсәң, настроение менә була. Шуңа күрә кызлар, бизәнеп йөрегез, бизәнмичә урамга чыкмагыз. Мин кибеткә барганда да бизәнеп чыгам. Мусор түккәндә дә хәтта бизәнеп чыгам мин. Бик дөрес акыллы киңәшләр бигрәк тә язлар, җәйләр, әйме? Әйе, фигура да шулай сезнең кебек матур булырга тиеш бит инде. Сез Туган тел телеканалына нинди теләкләр җиткеререгез бүген? Туган тел телеканалын чын күңелемнән туган көне белән котлыйм. Туган тел телеканалын карагыз, безне концертларга ешрак чакырыгыз, без килеп торырбыз шулай. Бәхетле булыгыз, бер-берегезне яратып яшәгез. Сөбханалла, кемгә насыйп ярдыр инде моны? Мин сиңа бирмәс. Сезнең каршыгызда, хөрмәтле тамашачылар, бөтенебезнең дә яраткан шәп, Иркә дип кенә әйтәсе килә аны. Хәлләр ничек, Иркә? Гомумән, кайчан килдегез? Уфага килеп җитү белән нинди хисләр тойдыгыз? Барысы белән дә бүлешеп кит әле. Хәерле кичләр, Роза. Хәерле кичләр, Башкортстан тамашачысы. Без инде 2-3 көн элек килгән идек монда, безнең Башкортстанда гастрольләр дәвам итте. Һәм инде менә бүген без Башкортстандагы гастрольләргә турга нокта куябыз бу сезонга. Әлбәттә инде яңа сезонга бүгеннән башлап без инде әзерләнә башлыйбыз. Чөнки сезон дәвамында күп кенә концертларыбыз Башкортстанда көтелә. Киләсе сезонга да алла шулай булыр дип өметләнеп калабыз. Гомумән, Башкортстанга быел менә шуны хәл якынайдык Башкортстан белән тамашачысына, менә концертны оештыручыларга, шулай ук Туган тел каналына бик зур рәхмәтләремне әйтәсем килә. Сез Туган тел телеканалын карыйсызмы? Әйе. Әйе. Ә ни өчен карыйсыз? Анда любимый артистлар йырлыйлар. Юк. Ничек инде белмисезмени ул каналның барлыгын? Карыйбыз, карыйбыз. Ни өчен карыйсыз? Яратабыз. Кызык эфирлар? Да, смотрю. Нравится нам, нравится. Просто нравится и все. Юк. Ой, юк, юк. Туган тел каналын, татар телен яратабыз. Шуңа карыйбыз, үзебез татар булганга карыйбыз. Ничек карыйбыз? Ни өчен карыйсыз? Ошай. Мин Туган тел телеканалын бик яратам. Иртән кабызып куям, кич кенә генә сүндерәм. Нет, нет, я не скажу ничего. Нет. Карыйбыз, карыйбыз. Очень яратабыз, нык яратабыз. Көне-төне карыйбыз. Рәхмәт, матур алып барасыз. Анда бик матур җырлар. Матур-матур концертлар күрсәтәләр. Сез Туган телне карыйсызмы? Кемне? Туган телне. Юк, бездә юк. Күркәм канал шулкадәр безне дәртләндерә, шулкадәр безгә яшәргә көч бирә. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик яратабыз. Туган тел каналын без карайбыз. Шулхәтле матур клиплар, йырлар. Яратабыз без үзебезнең туган телне, сөябез. Шуның өчен бөтен шул каналны яратып кына бергәләшеп гаилә белән карыйбыз. Алла! Ой! Ой! Алла урта! Болай гына бетсә юл. Карагыз әле, кем әле бу? Этот не? Сестренка! Какой сестренка гына булсын инде бу? Сестра! Сестра түгел шул. Сестрище! Арттан карап торсаң, КамАЗ утырган диерсең. Карагыз әле. Доктор, помогите, пожалуйста. Ширма артына узыгыз, шунда чишенегез. Монда, что ли? Әйе. Ширмасын әйтерим. Скотобойня дип торам. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда безнең Туган тел телеканалының алыштыргысыз алып баручысы, Башкортстанның атказанган артисты Айгөл Габдуллина. Хәерле кичләр сиңа, Айгөл. Сәлам, сәлам, Роза. Тагы да тамашачыларга исләренә төшереп китик, Айгөл. Син хәзер ничә ел инде котлауларны алып барасың? Туган тел телеканалына 13 ел һәм мин 13 ел Туган телеканалында эшлим. Әйтәм бит, Туган телнең беренче атнасыннан эшли башлаган идем. Инде һаман шушындамын һәм Туган телдә эшләвем белән мин чын мәгънәсендә горурланам. Яраткан эшем, яраткан телеканалым, ул бит теге үземнең балам кебек бит инде. Беренче көннән үк эшли башлагач, нинди генә юллар үтелмәде, нинди генә э, мизгелләр булмады. Һәм бүген туган тел менә шушындый көчле дәрәҗәдә эшләве ул шулхәтле горурлык безнең өчен һәм гомумән минем өчен дә. Бу чынлап та бик соклангыч нәтиҗә, Айгөл, чөнки котлаулар тапшыруын 13 ел дәверендә бер генә алып баручы алып барган, мин әле бүтән туган телдән башка бүтән каналларда моны ишеткәнем дә юк. Әйе, башка э, телеканаллар, әйтик, бездән яшьрәк телеканаллар менә бу тәҗрибәне эшләп карадылар, әмма ләкин аларның әлегә килеп чыкмады, бәлки тагы да килеп чыгыр. Белмим, но менә безнең Туган тел телеканалында мин алып барган тапшыру 13 ел бара. Аллага шөкер, чөнки тугры тамашачыларыбыз бар, стабильлек бар, тапшыруда стабильлек бар. Мин э, миннән еш кына сорыйлар, менә моның сере нәрсәдә, нишләп ул тапшыру бара ала диләр. Мин әйтәм, стабильлек бар, шуңа күрә шулай димен. Һәм э, инде э, мин үземә ярдәмче дип әйтим икән алдым. Бәби көткән вакытта Айгөл Юнусова шулай ук минем тапшыруда, шулай тапшыруда алып бара. Һәм аны инде пәнҗешәмбе көннәрендә телекраннар аша күрергә мөмкин була. Гомумән, э, тапшыру гына түгел бит, менә шушы концертлар, проектлар, э, шушындый зур мәртәбәле концертларны да оештыру ул э, рәхәтлек тә, шул ук вакытта дәрәҗә дә һәм җаваплылык та. Нәкъ шуның турында да әйтәсем килгән, әле бит әле ничәмә йөзләгән концертлардыр инде синең хәзер җилкәңдә. 13 ел дәверендә, чөнки чынлап та туган телнең иң көчле концертларын Айгөл Габдуллина алып бара. Төрле алып баручылар белән, әле бит әйтергә кирәк, аның төрле алып баручы белән бит әле ул тандем итеп эшләдер. Эшләргә дә кирәк, осталык кирәк моның өчен. Һәм менә, Айгөл, исеңдә калмадымы берәр кызыклы хәл шушы концерт барышында? Көтелмәгән кызыклы, гомереңдә исеңдә калган берәр кызыклы хәл? Кызыклылар бик истә калмый аның, беләсеңме? Ә менә кызганычлары истә кала. Мәсәлән, ничәнче ел булды икән? Туган телнең 5 елы, 5 елы, елы иде ул. Без башлап җибәрдек э, концертны һәм ике алып баручының да микрофоны эшләми. Нишләргә? Фанфарлар китте, э, халык алкышлый, без чыктык һәм микрофоннар эшләми, ул кабызылмаган. Бездән түгел, ә оператордан кабызылмаган. Менә шул мизгелләр бар. Аннан соң ул инде хатын-кызда күп була торган э, мизгел, чыгасың сәхнәгә, замок эшләми, замок китә һәм Син алга гына басып торасың, менә болай гына борылырга ярамый, чөнки анда күлмәк ачык, әйтик. Менә шундый мизгелләр булды. Һәм, э, ну, съемкалар вакытында үзең дә аңлыйсың, шундый кызык кына мизгелләр булгалый. 13 э, елда инде аларның нинди генәләре булмады. Бер мин уйлыйм, берәр бәлки мин берничә елдан соң китап язармын, менә шушында шушы кызык мизгелләрне, кызганычларын да кертермен дип уйлыйм мин. Алла боерса. Тарих, тарих битләрендә истә калсын өчен, әйме. Рәхмәт сиңа, Айгөл, без сиңа уңышлар телибез. Әле концерт бара, дуслар, Айгөлне янәдән сәхнәгә озатырга кирәк. Зур рәхмәт сиңа, Айгөл! Рәхмәт, Роза. Сине уйлап, уйлап, үтә минем көннәр. Иртә торуыма, синдә күңелләр. Үрмә гөлдәй җаным, хисләремә үрелдең. Гүзәлләрдән гүзәл, булып син күрендең. Гөлле, гөлле назым, кирәкми башкасы. Гөлле, гөлле назым, гөлле яратасы. Туган тел тамашасының бик тәмле кунаклары Гөлназ Асаева һәм Вилли. Менә бу яшь гаиләне мин ниһаять сезгә дә танытам, дуслар. Әйе, Гөлназ Асаева, Вилли, алар хәзер гаилә. Бу белмәгән тамашачыларга инде. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич. Хәерле кичләр. Кайчандыр Гөлназны Вилли, эй, этли идек бит инде, кемгә кияүгә чыгасың, кайчан чыгасың, нинди кеше булырга тиеш ул дип. Гөлназ, синең таләпләреңә туры килдеме инде Вилли? Әйдә әле, сер итеп кенә безгә сөйлә әле барысын да. Минем янымда торгач, димәк, туры килде. Ничек соң гаилә тормышы, Вилли? Замечательно. Как говорит минем кайным, замечательно. Гөлназ сине кайсы сыйфатлары белән җәлеп итте? Әйдә әле сөйләп кит әле безгә. Э, нинди сыйфатлары бар вот, э, начар бул, яхшы бул, барысы белән дә. Вот что есть, вот Әй. Гаилә матур, тату булсын өчен һәр көнне нәрсәдер өстендә эшләргә кирәк. Сезнең бу яклап эшләр барамы? Әллә инде сезнең барсы да җайлы, сез бер-берегезне гел аңлыйсыз, гел шулай җайлы гына, майлы гына дәвам итәме? Юк инде, һәрбер гаиләдә булган шикелле, гел генә теге яхшы гына булып тора алмый. Ниндидер бәхәсләр дә килеп чыгарга мөмкин. Әмма ләкин бу бәхәсләрне инде сөйләшеп без хәл итәргә тырышабыз. Миңа калса, килеп чыга, төсле болай. Аллага шөкер. Ике иҗат кешесе, иҗат кешеләре алар бит инде кайдадыр очып та йөрергә мөмкиннәр, әйме? Ә кемдер җирдә булырга кирәк. Сезнең кайсыгыз күбрәк очып йөри, кайсыгыз җирдә гаиләдә? Мин без беребез оча, беребез очканда икенчесе җирдә тотып тора. Икенчесе оча башласа, икенчесе төшә дә җирдә анысын тотып тора. Вот как шарикны кебек. Әйе. Вот шулайрак, по очереди. Ә бала барлыкка килгәч нәрсәләр үзгәрде? Бала сезне тагы да якынайттымы, әллә инде төрле Ул не только якынайтты, ул безне прям бер урынга шулай бәйләп куйды. Без бала янында гына тик ятабыз рәхәтләнеп. Әй. Без сезне бүген дуэт белән дә бәлки чыгыш ясарсыз дигән идек. Әле ул яклап эшләр ничек бара? Без инде без шундый карарга килдек. Мин үзем ничек эшләгәнмен элек, шулай эшләячәкбез. Хәтта концертлар да үземнеке генә булачак. Вилдан аерым, мин аерым. Дуэтка килгәндә әлегә андый җыр тумаган. Бәлки туса, яхшы җыр булса, дуэт булыр, Алла бирсә. Күп, күп дуэтлар булдыра алмыйбыз, чөнки аның видение музыки и минеке нык аерылып торалар. Гел яныңда булсын, гел яныңда булсын, гел яныңда булсын, чын дуслар. Гел яныңда булсын, гел яныңда булсын, гел яныңда булсын, чын дуслар. Гөлназ Асаева һәм Вилли. Сезнең гомумән туй көтеләме ул? Тамашачылар шуны белән кызыксыналар бит. Никах булды, ә туй булмады бит әле. Ну, без инде язылыштык кына болай матур итеп, бәлки булыр да. Бала еламаса. Динә үскәч, әйме? Туй булса, сәхнәдә үтәчәк. Шәп, без сезгә уңышлар телибез. Рәхмәт бик зур, рәхмәт бик зур. Бу безнең бәйрәмебезнең иң дулкынландыргыч мизгелләренең берсе, чөнки алар яхшы гаилә башлыклары. Үрнәк әти, сөекле карт әти. Иҗат дөньясында иң зур биекләргә күтәрелгәннәр, дәрәҗәле исемнәргә лаек булганнар. Һәм бу өч текә егеткә быел гомер дәфтәрләренә 2 бишле куелган. Игътибар. Экранга. Бүләкләребез әзер, подарки в студию. Бүләкләрне Туган тел телеканалының иң чибәр кызлары тапшыра. Сер итеп кенә проектының авторы алып баручы Роза Хәйруллина. Җырым сиңа кадерлем тапшыруының алып баручысы Уфа Нур Татар дәүләт театры актрисасы Айгөл Юнусова. Һәм Фәлән Ньюс тапшыруының Апау сәхифәсен алып баручы корреспондентыбыз Миләүшә. Эх, Миләүшә, Миләүшә. Туган тел. Ник чыгардыгыз моны? Мин җитди текстым бар. Туган тел Туган, юк, мин, әйе. Туган тел телеканалы исеменнән гафу итегез. Юбилярлар. Я үзем сөйләм. Искиткеч гүзәл кызларыбызга әлбәттә бүгенге дипломнарны тапшыру өчен без сәхнәгә легендар артистларыбыз, легендар җырчыларыбыз, юбилярлар, 55 яшьләрен тутырган текә егетләр, Башкортостан һәм Татарстанның халык артисты Айдар Галимовны. Башкортстанның халык артисты, Татарстанның атказанган артисты Фәдис Ганиев. Башкортстанның халык артисты Артур Туктагуловны чакырабыз. Шушы өч текә чибәр күрсәтәләр. Айгөл, син дә уртага бас әле. Ничек хәлләр, Искәндәр? Гомумән, концертны алып баруда ниндидер каршылыклар килеп чыкмадымы? Юк, барысы да шуның хәтле җайлы. Менә монда әйтергә кирәк, бөтен команда, менә оештыручылар, бөтенесе, һәрберсе үз урынында. Мин инде концертларын күргәнем бар. Бернинди дә кимчелек юк, бернинди дә загвоздка ниндидер булмаган әйберләр. Бөтенесе үз урынында, һәрберсе үз һәм әйтергә кирәк, бөтенесе тыныч, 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 тыныч кына эшләнә. Ниндидер паника, фәлән, кычкырулар. Шуның хәтле матур атмосфера, җылы, бөтенесе якты. Аллаһ Тәгалә сезгә киләчәктә дә шулай шәп эшләргә насыйп итсен. Амин, амин, шулай булсын. Гомумән, сезгә рольләр башкару күңелегезгә якынракмы? Әллә инде концертлар алып барумы? Әлбәттә инде мин күңелем, бәгырем, кан, сөягем белән инде драма артисты. Ләкин булдыра алган вакытта менә шушы матур чараларда, концертларда, менә шундый күркәм зур концертларда катнашу минем өчен ниндидер менә яңа эмоцияләр әлбәттә бүләк итә. Һәм бигрәк тә менә концерттагы тамашачы, ул инде үзгә тамашачы, ул күбрәк һәрвакытта эмоция бүләк итә артистка. Һәм шуңа күрә мин бүген монда булуым белән бәхетле. Без икәү бер бөтен икән. Синең җаның миндә икән, минем җаным синдә икән. Югалма юлыңнан иркән. Хөрмәтле Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруын тамашачылары сезнең каршыгызда. Нык-нык яраткан безнең шундый Лилия апа Бектимерова, Фәрис абый Ганиев, хәерле кичләр. Хәерле кич. Хәерле Бәйрәмнәр кичләр. белән. Бәйрәмнәр белән сезне. Ну, Лилия апа, ну сезнең образдан сүзне башламау мөмкин түгел инде. Карагыз әле. Курыкмаганда, кеше сүзенә дә карамаган, эшләгән, булдырган һәм бик килешәм. Минем фикерем шулай. Фәрис абый ничек кабул итте? Фәрис өйрәнгән инде ул хәй 20 ел буена. Уянырга да курыкам ди. Нинди хатын ятам икән, чит хатын ятмыйм икән дип әйтәм ди кайвакыт. Нәкъ шулай. Уянсам һәр көнне иртән сразу былай торып карыйм, бераз чит хатын ятмыйм икән дип. Яңгы теге көндә бер төрле, Аллага шөкер. Шуңа озак яшибез. Шуңа гел яшьтә сез картаймыйсыз да, субханалла. Ә бит аларның статуслары да хәзер башкача, дуслар. Алар бит хәзер әбекәй белән бабыкай. Сезнең юктан ничек әйтәләр? Зүрнәй, зүрәтәй. Зүрнәй белән зүрәтәй булуыгыз белән без сезне тәбрик итәбез. Ниндирәк хисләр? Гөлназдан тәмлерәкме соң инде? Онык. Әлбәттә, ул теге әлбәттә дип әйтү дөрес түгел, чөнки ул теге Гөлназны бит инде анда яшьли таптым мин аны, яшьли табып, барыбер әлеге онык тәме икенче төрле. Элек гел уйлый торган идем, менә бу нәни картатайлар тоталар да оныкларын күрсәтәләр дип. Хәзер бөтен кешегә онык динәне күрсәтеп тик йөрим. Менә карагыз әле, менә шулай дип елмая, карагыз әле, менә кемгә ошаган дип, икенче төрле хисләр. Иҗаттан бераз гына төшеп калдыгыз шикелле минем күзлектән. Нинди яңалыкларыгыз бар? Эшләргә уйлыйсызмы? Яңа программалар, яңа проектлар? Уйлыйбыз, әлбәттә уйлыйбыз. Чөнки төшеп калдык түгел инде ул, әз генә без теге тормозить иттек, тормозга баса башладык. Фәкать шәхсән миңа килгән вакытта, инде ул 30 ел, 33 ми инде, күпме инде хәзер. Ел эшләгәннән соң теге ун гына ел эшләр менә сәхнәдә эшләсәм дип килгән кешегә 33 ел эшләгәч әзрәк арытып киткән чаклар да бар. Әмма ләкин бик арып торган вакытларда да сәхнәгә беренче аякларыңны, адымыңны атлагач та шул яшь вакыттагы 22 яшьтә башлаган Фәдискә әйләнәсен дә куясың. Шуның өчен әле безнең планнарыбыз бар, яңа җырлар өстендә бик матур күп кенә композиторлардан менә күп түгелләр инде алар җырлар алынган. Шәхсән мин үземә дуэтлар эшлисебез бар, Лилиягә җырлар эшлисебез бар. Көзгелеккә Алла бирсә, шундый уйларыбыз бар. Бер сюрприз сымаграк нәрсә эшләп алырга Алла бирсә. Башысында кояшым бар, өстәлемдә ризыгым бар, кайтыр инем, авылым бар. Агынып көткән балларым бар, шөкер итер һаулыгым бар, миннән дә байтагы кемедер бар. Кәрим быел беренче сыйныфка бара, шулай бит? Әйе, Алла бирсә, беренче сыйныфка әзерләнәбез. Әле гитарага да язылдык, гитарада да уйныйм ди. Шуннан футболга да йөрим ди. Уфага күчеп алдык. Фәдис әйткәне бар инде, кеше олыгая төшә, теге загород күчә бит инде, бит. Шәһәрдән читтә яшәүгә күчә. Без киресенчә, олыгая төшә, хәзер Уфага күчтек. Чөнки бала мәктәпкә керсә, алай уңайлырак инде ул. Әллә нинди булды безнең язмыш дигән теге әллә бер ни җыр бар бит. Шул минеке кешечә булмады инде, хөрмәтле дуслар. Гел әйткәнем бар, әйтәм, кеше минем яшьтә бит инде эшчеләрен уже балаларны үстереп, кала читенә, шәһәр читенә күчәләр бит инде, нигә тыныч тормышка дип инде. Ә минеке киресенчә булды инде. Бала үстергәнче кала читендә яшәп калдык. Хәзер инде, Алла бирсә, шәһәрдә яшәргә туры килер. Туган телгә сездән иң якты теләкләр? Туган телне без бик тә нык яратабыз. Гомумән бөтен ниләрне яратабыз бит инде. Туган тел аеруча халык ярата, халкы күп, тамашачысы күп. Әлегәчә яшәгән күк, менә шулай ук туган тел әле генә бит пәйда булган иде эфир дулкыннарында. Шуның өчен күз ачып йомганчы менә күпме еллар хәзер үтеп киткән. Шушы гомерләр халыкның сөюен тагын да тагын зурлап яулый икән. Димәк, канал халык өчен эшли. Димәк, канал милләт өчен, милләтләр өчен эшли дигән сүз. Киләчәктә дә матур коллектив белән әлегәчә эшләгән кебек озын гомерләр, теге канал белән Туган тел каналы халкыбызны шатландырып яшәсен дә яшәсен әле. Яратуым чын күңелдән, зинһар ялгыз калдырма. Данир Сабиров сезнең каршыгызда, дуслар. Һәр күргән саен шаккатам Данирның, аның я алкалары монда пәйда була, әле карап торам, чәче дә бөдрәләтеп җибәргән, әллә ул тирләгәннән бөдрәгә әйләнгәнме? Данир, ничек бу? Яшь кешене үзгәртә. Тора бара менә шулай олыгая барган саен чәчләр дә бөдрәләнә, колаклар да алкалана ахрысы. Син һәрвакыт инде шундый матур креативка барасың. Тамашачылар ничек кабул итә? Ансы сиңа ничек? Барыберме? Син бары үзең теләгәнчә эшлисеңме? Әллә тамашачыларның фикеренә колак саласыңмы? Тамашачылар арасында бит инде стилистлар юк диярлек. Кемгә ничек ошый инде? Мәсәлән, шул ук тамашачыларга килгәндә үз әнием дә ошатып бетерми, өнәтеп бетерми. Ну без бит иҗат кешеләре әзрәк бераз теге сәеррәк кешеләр. Менә әлегә тели йөрим инде шулай, туйгач салып ташлармын. Гомумән, Данир, син ничек уйлыйсың, синең белән яшәве рәхәтме, җиңелме Миләүшәгә? Так, рәхәтен рәхәт, ну кыен да. Рәхәт итеп яшәү кыенлык тудыра бит ул. Кыен да рәхәт тә, менә. Җиңел диергә була. Но шул ук вакытта кыен да рәхәт тә. Данир Сабиров өендә, гомумән әйткәндә, хуҗалыкта нәрсә эшләргә яратмый икән? Ой, мин өйдә бөтен әйберне яратам да, шул ук вакытта бер әйбер дә яратмыйм да. Мин әйтә алмыйм нәрсә яратам дип. Шунда үз көем белән йөрим. Мин әйтәм бит теге, мәсәлән, урамны сыбыру белән башласам, шашлык пешерү белән тәмамларга мөмкин. Урамны сыбырып бетермичә. Данир Сабировтан туган телгә иң матур теләкләр. Туган телебез сакланып калуда зур өлеш кертә, әлбәттә, Туган тел каналы. Шуңа күрә көлеп, бәйрәм итеп, җырлап, үз телебездә яшәргә насыйп әйләсен. Туган тел озын-озак еллар яшәсен. Менә шундый теләк. Чәчләреңнән ирә иркәлисе, җанымны диеп, сиңа дәшәсе, бар җиһаннан кирәк кычкырасы. Барлык парлар шулай яшәсен. Хөрмәтле тамашачылар, концертыбыз кызганнан кыза бара. Сезнең каршыгызда хатын-кызлар мәхәббәтен яулаган җырчы номер 1 Әнвәр Нургалиев. Әнвәр абый, ничек кәефләр? Бәйрәм кәефе, бәйрәм рухын сизәсезме үзегездә? Сәлам, Роза, да, бәйрәм бик тоела. Мин бик шат бу концертта, Туган телнең юбилей концертында булуыма мин бик шатмын. Чөнки бик күп дусларым белән күрешәм. Үзебез гел гастрольдә бит инде. Шуңа күрә кәеф бик күтәренке. Әнвәр абый, гаиләнең ныклыгын саклап калыр өчен нинди өч сер белән бүлешер идегез бүген? Бер-береңне яратырга кирәк, бер-береңә ышанырга кирәк. Ну, гаилә булу, менә ничек әйтим икән, гаилә булу, яхшы тыл булу, ул артист өчен нигә, ничек әйтим икән, бу беренче урында тора, чтоб прийти к успеху. Уңышлы булу ул гаиләдән тора, хатыннан тора. Синең өеңдә барысы да яхшы икән, эшең дә алга бара. Юк икән, өеңдә синең поддерживать итмиләр икән, булышып тормыйлар, аңламыйлар, аның бер файдасы да юк. Шуңа күрә бер-береңне яратырга кирәк, ышанырга кирәк. Менә шунда була бәхетнең сере. Һәм инде Әнвәр Нургалиевтан Туган тел телеканалының 13 яшенә теләкләр. Туган тел каналы, мин бая сәхнәдән дә әйттем, мин беренче мәртәбә зәңгәр экраннарга чыктым Туган тел аша. Шундый тамашачым белән таныштырды. Мине үстерде Туган тел. Шуңа күрә мин рәхмәтлемен генә Туган телгә. Тагы да киләчәктә уңышлар телисем килә. Алга таба шундый яхшы-яхшы программалар, ниләр дә, концертлар да үсә бит инде, үзең күрәсең. Шуңа күрә только уңышлар, алга, алга. Туган тел, туган тел кебек булырга тиеш. Йөрәгемдә синең кайгы, шатлык, синең язмыш һәрбер җырымда. Бик матур истәлекле җыр белән тәмамладыгыз бүген концертны. Үзегезнең юбилеегызга яздырган җыр дип аңладым. Бу җыр махсус язылган җыр, махсус җырлар еш кына булмый, һәрвакыт булмый. Бу махсус минем өчен язылган икән дә әйтим әле, теге мактану дип кабул итмәгез. Шулай да Наил Шәймәрданов күптән инде уй бар иде һәм Нурлан Ганиев. Нурлан Ганиев менә нәкъ уйлап, күз алдына китереп һәм юбилей айканлы дип менә шушы сүзләрне язган. Бу җырны бит көн, бу җырны 30 яшьтә җырлап булмый. Бу җырны 45 яшьтә дә җырлап булмый хәтта. Бәлки 50-дә дә җырлап булмыйдыр. Шуңа күрә мин уйлыйм, һәр нәрсәнең үз вакыты. Менә рәхмәт сиңа, газиз тамашачым, дип җырлау менә бу юбилейдан соң инде җырларга буладыр. Чөнки күпме юл үтелгән, күпме бергә үтелгән тамашачылар белән, һәм мин аларга үземнең рәхмәтемне җырым аша җиткерергә хакым да бардыр, дөрес тә буладыр дип уйладым. Без дә килешәбез моның белән һәм безнең Туган тел телеканалына Айдар Гани улыннан теләкләр. Мин инде һәрвакыт изге теләктә, мин һәрвакыт рәхмәтлемен, мин һәрвакыт Туган тел дигән телеканалның барлыкка килүе очраклы түгел икәнен беләм. Аны Ходай Тәгалә үзе тудыргандыр, чөнки ул бик кирәк, чөнки ул зур эш башкара, зур миссия үти. Менә шуны белеп, командага мин уңышлар телим. Ул бит команда, командасыз булмый. Аның җитәкчесе булырга тиеш һәм аның командасы булырга тиеш. Шуңа да шушы җитәкчелеккә һәм командага тамашачылар белән араны өзү түгел, киресенчә өзү ул бу очракта бөтенләй туры килми. Киресенчә, ничектер тагы да якынайтып, җылылатып, мәгънәле ясап, кирәкле булып яшәргә, эшләргә насыйп булсын. Туган көнең мөбарәк булсын, 13 яшең белән кайнар котлыйбыз сине, туган тел! Мәңге балкы, мәңге яшә! Без сине бик нык яратабыз һәм синең тамашачыларың да көннән-көн артсын. Ә мин инде үз чиратымда, хөрмәтле минем тамашачыларым, сезгә сау-сәламәт булыгыз димен. Һәрвакыт матур тапшыруларыбызда, матур тамашаларыбызда сезне яратып, көтеп калабыз. Мин тапшыруны әзерләп алып баручы Роза Хәйруллина сезгә сау-сәламәт булыгыз. Пока-пока димен.